Эхо Москвы в Уфе и ProUFU.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Повышение. Күтәрү. Повышение зарплаты. Эш хакы күтәрү. Повышение зарплаты. Эш хакы күтәрү. Председатель Курултая прокомментировал повышение зарплаты депутатам Красноярского края. Дәүләт Йыелышы Курултай рәисе Красноярск өлкәһенең депутаттарына эш хакын күтәрүгә аңлатма бирде. Председатель Курултая прокомментировал повышение зарплаты депутатам Красноярского края. Дәүләт Йыелышы Курултай рәисе Красноярск өлкәһенең депутаттарына эш хакын күтәрүгә аңлатма бирде. Эхо Москвы в Уфе и ProUFU.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».